أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәрберебезгә дә. Ил көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелебезгә мәгърифәт нурлары салып, һәрберебезнең дә хәер-ихсанда булуыбызны насыйп әйләсен. Инде гыйбадәтел исламиянең буенча, ягъни шушы үзебезнең хәнәфи мәзхәбе буенча намаз уку төшенчәләрендәге булган кирәкле мәсьәләләрне укуны дәвам итәбез. Бүген дә намазда саташу мәсьәләсе. Чөнки күп кешегә туры килә торган намазда саташып китү мәсьәләсен. Әгәр дә инде намазда саташу мәсьәләсендә берәү дүрт рәкәгатьле намазда ялгышып беренче кагыйдәгә утырмыйча, ягъни беренче кагыйдә ике рәкәгать намазны укыганнан соң Тәшәһһүдне, әттәхиятне укырга дип утыргач, беренче кагъдәгә утырмыйча, кыямга тора башлаганда гына ялгышканлыгы исенә төшсә, ул вакытта ике төрле хөкем бар. Беренчесе, әгәр тезләре тураеп бетмәгән булса, кире кагъдәгә утыра һәм тәшәһһүдне укый да, ахырдан сәҗдә сәһү кылмый. Сәҗдә сәһү кылынмый моның өчен. Икенчесе, әгәр дә инде тезләре тураеп беткән булса, ягъни тора-тора тураеп бетте, туп-туры иттереп басты, ул вакытта кыямга якынлашкан булса, кыямга тора да һәм өченче рәкәгатьне укый. Укып, әттәхиятне укып тормый, тәшәһһүдне, өченче рәкәгатьне укый башлый, әүвәлге кагъдә үтәлми кала. Шулай ук инде намаз ахырында моның өчен сәҗдә сәһү кылырга кирәк була. Ягъни бер кеше әгәр дә беренче әттәхияттә торып ялгышып китеп тора башласа, әйтеп үтүебезчә, тураеп шушы кагъдәгә якын булса, кире утыра, инде кыямга якын булса, тураеп бетеп бара торган булса, тезләре ул вакытта укып бетерә, кыямга баса. Бер кеше дүрт рәкәгатьле намазда ахыргы кагыйдәгә утырды да, тәшәһһүдне укыганнан соң ялгышып бу әле ике рәкәгатьне генә укыдым, бу әүвәлге кагыйдә дип белеп, бишенче рәкәгатьне укый башласа, шулай ук ике төрле хөкеме бар. Беренчесе, Әгәр дә бишенче рәкәгатьнең сәҗдәсен кылганчага кадәр ялгышканы исенә төшсә, тиз генә кире кагъдәгә утырып, сәлам биреп, сәҗдәи сәһү кыла. Икенчесе, әгәр дә инде ялгышканын бишенче рәкәгатьнең сәҗдәсен кылганнан соң гына исенә төшерсә, ул вакытта янә бер рәкәгать укып, намазын алты рәкәгатьле иттереп Итә дә, булдыра да, ахырда сәҗдәи сәһү кыла, намазын тәмамлый һәм шушы артык укылган ике рәкәгате нәфел намазы булып кала. Бу, белергә кирәк, әгәр дә бу соңгы әт-тәхияттә укыганнан соң өч рәкәгатьле булсын, мәсәлән, дүрт рәкәгатьле булсын, шуннан соң тагын торып укый башлаганда, яки ике рәкәгатьле, мәсәлән, намазларда. Шулай ук ахыргы кагыйдә турында сүз бара. Кагыйдәне ук, тәшәһһүдне укыганнан соң, әгәр бер кеше ахыргы кагыйдәгә һич утырмыйча, ягъни тәшәһһүдне укырга, әттәхиятне укырга дип утырмыйча, бишенче рәкәгатьнең кыямына торса, шулай ук ике хөкеме бар. Беренчесе, әгәр бишенче рәкәгатьнең сәҗдәсен кылганча ялгышканын исенә төшерсә, кагъдәгә тиз генә утыра да һәм әттәхиятын, тәшәһһүден ахырына кадәр укып, сәлам бирә дә сәҗдә сәһү кыла. Әгәр дә ялгышканын бишенче рәкәгатьнең сәҗдәсеннән соң гына исенә төшерсә, намазы фарызлыктан чыга. Алты рәкәгать иттереп тутыра да, яки шушы җеп саннан буларак яки дүрт иттереп тутыра, яки алты иттереп тутыра, мәсәлән. Шуннан соң инде янә укып шулай тутыра да, дүрт рәкәгать булса, алты рәкәгать иттереп, нәфил иттереп укып тәмамлый һәм фарыз намазын кире яңадан укырга тиеш була. Моны истә торырга кирәк. Әгәр дә ахыргының әттәхиятының тәшәһһүдне укылган икән, һәм бишенче рәкәгатькә торып басты исә, бу бер нәрсә, әгәр дә әттәхияткә, соңгы әттәхияткә утырмыйча, мәсәлән, торып басып укыды икән, монысы икенче нәрсә. Әйтик, беренчесендә әттәхиятне, тәшәһһүдне укып та, торып басып, бишенче рәкәгатьнең сәҗдәсен дә үтәде дә, бу вакытта алты иттереп тутырды да, бу очракта дүртесе фарыз иттереп кабул ителде, икесе нәфел иттереп кабул ителде. Әгәр дә әттәхияткә утырмыйча, әттәхият, тәшәһһүдне утырмыйча, бишенче рәкәгатьнең сәҗдәсеннән соң исенә төште исә, алты рәкәгать иттереп тутыра да, ул вакытта намазы нәфел булып кына санала. Бер кеше намаз эчендә ничә рәкәгать укыганын онытып, үзенең ничәнче рәкәгатьтә икәнен белмәсә, намазын бозып яңадан укырга тиеш була. Әгәр дә ул сәламәт, намазын бозачак кеше нинди гамәл, мәсәлән, кыям, җәлсә, кәгъдә үтәвенә дә карамастан, ике тарафка сәлам биреп намаздан чыга. Әгәр дә ул саташка, саташа торган гадәте юк аның. Саташып китте, ялгышты. Ул вакытта боза да яңадан укый. Әгәр дә ике-өч мәртәбә шул рәвешчә үзенең ничә рәкәгать укыганын оныта торган булса, намазын бозмый, күңеле ничә рәкәгать укыганын хуп күрсә, үзен шул кадәр укыганга санап, намазын тәмамлый. Ягъни ике-өч тапкыр моның кабатланды шундый гадәте. Бу инде, димәк, күнегеп бара. Моның хәтере начарланып бара дигән сүз. Бу очракта күңеле белән кайсын хәерлерәк хуп күрә, шуның белән тәмамлый. Мәсәлән, әгәр дә ничә рәкәгать укыганын һич аңламаса, үзен аз укыган иттереп санар. Мәсәлән, бу укый торган рәкәгатем беренче рәкәгатемме икән, икенче рәкәгатемме икән дип Икеләнә торган булса, беренче рәкәгать иттереп санар. Өченче рәкәгатем микән, дүртенче рәкәгатем микән дип уйласа, өченче рәкәгать иттереп санар. Әгәр дә ул һәрдаим шушылай хәтере бозылган булса. Намаз ахырында рәкәгатьләрнең саны турында шөбһәләнсә, ахырдан ахыргы рәкәгать икәне ихтимал булган рәкәгатьтә кәгъдәгә утыру зарур, чөнки ахыргы рәкәгатьтә кәгъдәгә утыру фарыз. Ягъни бу очракта бу ахыргы рәкәгатем мин дип кәгъдәгә утыра, ягъни бер сүз белән әйткәндә. Чөнки ахыргы рәкәгатьтә кәгъдәгә утыру фарыз була. Бер кеше дүрт рәкәгатьле намазга керешеп тә, ике рәкәгать укыгач, әүвәлге кәгъдәдә ялгышып сәлам бирсә, ике хөкеме бар. Әгәр сәлам биргәннән соң намазын бозарлык гамәл кылмаса, кыямга торып, калган рәкәгатьләрен укып намазын тәмамлый да, ахырда сәҗдәи сәһү кыла. Әгәр дә намазын бозарлык берәр гамәл кылса, намазын кабат укый. Намазын боза торган нинди гамәл дигәндә, дөньяви эш кертте. Сөйләшеп куйды, Берәр җиргә карап, тегендә, монда ниндидер ишарәтләр ясады. Менә шушы мәсьәләдә. Ягъни намаз онытыла, һәрбер кешенең ул теге хәтер дигән төшенчә, яшь кешеме, олы кешеме, хәтер дигән төшенчә ул арган килеш онытылып китүе мөмкин. Ничә рәкәгать укыдым икән, болай булдым микән, юк микән? Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Үзегезне җәфаламагыз. Килеп керә дә мәчеттә әнә ике шушы багана арасында җеп тартылып, аркан тартылып куелган була. Бу нәрсә ди? Кайбер сәхабәләр бик каты намаз укый укый, көндез арган була, намаз укыган вакытта тора алмыйлар, шуңа тотынып торалар ди. Мондый дәрәҗәгә җиткәч, алай тотынып тормагыз, утырып кына укыгыз ди, бик каты арган булсагыз. Икенче бер хәдисе бар, мәсәлән, намаз вакыты керде һәм ашарга өстәлгә әзерләнеп, ашарга өстәлгә куелган. Табын җәелгән. Бу очракта нәрсә эшләргә кирәк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә, башта ашагыз, намазыгызның вакыты чыкканчы әле вакытыгыз бар, башта ашап намазыгызны укыгыз ди. Ягъни үзеңне җәфалама. Үзеңне артыклык белән шөгыльләнмә. Әгәр дә намазның вакыты чыгып бара икән, әлбәттә, башта намаз укыйбыз. Әгәр дә намазның вакыты чыгарга шактый вакыт бар икән әле, ул вакытта җәфалама үзеңне. Чөнки намаз укый-укый ашау турында уйлыйсың. Яки инде тора алмаслык дәрәҗәдә син җабышып тора торган вакыт шушы дәрәҗәгә киләсең икән, тимергә, җепкә, яки бер агачка, яки тимергә, яки ташка таянып, тотынып, җиргә таянып, арып, талып, ул вакытта хәерлесе утырып укы. Ни өчен? Тегендә ах-вах килеп, без белдек, намазны боза торган нәрсә, дөньяви өч сүз Ахылдаган вакытта дөньяви өч сүз чыкты исә намаз бозыла. Шуңа күрә хәерлесе үзеңне җафаламаска. Аллаһ Субхана ва Тәгалә ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусгаһа. Сез күтәрә алмаслык дәрәҗәдә Аллаһ Тәгалә өстегезгә йөк йөкләмәде ди. Шуңа күрә биш вакыт намаз. 50 вакыт булыр иде без күтәрә алган булсак. Муса галәйһиссәлам әйтә бит пәйгамбәребез саллаллаһу Миграҗда. Күтәрә алмыйлар ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, шуннан соң Ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусаһа. Биштән дә аз булмый. Аллаһ Тәгалә белеп тора, бөтен кеше карты, яше, сәламәте, сәламәт сәламәт булмаганы, бөтенесе, бөтенесе бу биш тапкыр намазны күтәрә ала, җылына бер тапкыр уразаны күтәрә ала, бай булса зәкятен бирә ала, саулык сәламәтлеге булса хаҗны да күтәрә ала. Шуңа күрә намазда саташып киттек исә, бөтенебез дә саташуның ихтималы бар. Шушындый рәвештә үзебезне авырайтмыйча, инде бу фикх дигән төшенчәне безгә белергә кирәк. Фикхны белмәгән, өйрәнергә теләмәгән кеше фасыйк була, гөнаһкяр була. Фикхны өйрәнәбез. Безнең өчен әнә мохтасар гыйлем хәлләр алар, кыска булган гыйлем хәлләр. Безнең очракта, татарлар очрагында гыйбадәт исламия, ягъни шушы мохтасар гыйлем хәл дәрәҗәсендә фикхны өйрәтә торган китап. Бу бөтен кешегә яраклы. Әгәр дә инде тагын да өйрәнергә теләсә, кеше, әлбәттә, зуррак китапларны укый, иншаллаһу тәгалә. Аллаһ Субхана ва Тәгалә кылган гамәл-гыйбадәтләребезне кабул итеп, һәрберебездән дә риза булып, сөекле бәндәләре булып, киләчәктә, Аллаһумма, Синең каршыңда, җәннәттә Синең йөзеңне күрергә мөшәррәф кыл. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтәү ва фил ахирәти хәсәнәтәү ва кина азабаннар. Аллаһу әкбәр.